Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыруы студияда Рушния Сибатова. Бүген безнең кунак психолог Рөстәм Расым улы Идиятуллин. Исәнмесез. Исәнмесез. Рөстәм Расымович, бүген без сезнең белән яшүсмерләр арасында булган җинаятьчелек турында сөйләшербез. Билгеле булганча, Түбән Камада яшүсмерләр төрле җинаятләр кылалар. Бу инде яки бет басу, я инде мәсәлән паркларда төрле фигураларны вату, анда хәтта полиция хезмәткәрләренә ташлану очраклары да булды соңгы вакытларда. Һәм инде бу Россиядә дә актуаль темаларның берсе булып кала икән бүгенге көндә. Сез яшүсмерләрнең үзләре менә шулай тотуларын нәрсә белән бәйлисез? Моңа җавабыгыз бармы? Монда теге гади генә бер сүз әйтеп котылып булыр иде, тәрбия дип әйме, ләкин без тәрбия сүзе астында нәрсәне аңлыйбыз соң? Әйме, менә безнең күз алдында тәрбия дигән сүз, ул теге баланы каршыга утыртабыз да 2 сәгать буе аңа лекция укыйбыз дип күз алдына китерәбез. Асылда ул бөтенләй алай түгел. Тәрбия ул нәрсә? Ул иң мөһиме бала белән эмоциональ элемтәдә булу. Ягъни бер-береңә теге ышану һәм ике кешеләр арасындагы мөнәсәбәт белән идарә итә, бер генә курку, ул ялгызлыктан курку. Һәм бала ул теге яшүсмер айруча, ул бит инде хәзер теге яшүсмерлек нәрсә бит ул? Бала үзен яңа социаль рольдә кабул итә. Моңа кадәр әле ул, мәсәлән, малай шалай идеме, монда бу теге физиологик үзгәрешләр башлангач, бу бит инде хәзер булачак әти һәм булачак ир. Ул үзенең социаль, без бит ялгызлыктан качабыз, без башка кешеләр белән элемтәгә керәбез, шушы социаль рольләр аркылы. Кайдадыр мин бала, кайдадыр да мин әти, кайдадыр мин ир, кайдадыр мин клиент, кайдадыр хезмәткәр һәм башка. Һәм яшүсмер ул үзенең шушы социаль роле аркылы теге социализация дип аталайны. Бу җәмгыятьтә урын тотарга тели. Һәм әгәр дә ул аны нидер кирәкле урында тапмаса, ул аны башка җирдә эзләячәк. Барыбер эзләячәк ул аны. Мәсәлән, гаиләдә аңа игътибар итмәсә, игътибар дигән сүз теге утыртып нотация уку түгел, эмоциональ элемтә табу. Әйме, бик гади итеп әйткәндә, ул просто ярату. Әгәр дә әти әнисе үзен яратканны бала сизмәсә, ул шушы яратуны эзләячәк башка җирдә. Дусларында. Әйме, һәм дуслары аңа әйтсәләр, әйдә киттек дигәндә шуны эшлик дип. Ул анда барачак. Чөнки аңа иң мөһиме шушы ялгызлыктан котылу. Ялгызлыктан котылу кайбер вакытта була агрессия аркылы. Ничек? Ул менә үзенең теге хәзер әйтмешлек крутойлыгын күрсәтә дә, и шунда ук килеп кушыла. Ата-ана да игътибар итә башлый аңа, КДН да игътибар итә башлый, полиция да, һәм Алла сакласын, бәлки хәтта инде судка барып җитәргә мөмкин. Ул бит бөтен шәһәргә хәзер тарала, беләсезме? Хәзерге теге телевидение, интернет аркылы булганда ярты дөньяның игътибарын җәлеп итәргә була. Аңлыйсызмы нәрсә турында сүз бара? Хәзерге технологияны файдаланып. Һәм шуңа күрә бала шуңа бара. Иң мөһиме кешегә ул ялгызлыктан качу. Моның өчен кеше күп нәрсә эшләргә әзер. Әгәр дә без баланы ярату аркылы ялгызлыктан коткарсак, ул җинияткә бармаячак. Менә гадиләштереп әйткәндә шушлай. Рөстәм Расымович, әмнә сез әйттегез ярату дип, менә бит инде безнең шәһәрдәшләребез, мисалга Түбән Камалар күбесе заводларда эшлиләр, име? Шәһәрнең яртысы заводта эшли. Аның бит инде юк мөмкинлеге баласын гел кочаклап, аның белән сөйләшеп, ниндидер әңгәмәләр алып барырга. Менә бу әти-әниләре көне буе эштә булган балалар белән, менә бу эмоциональ элемтәне ничек тотарга менә? Иртә таңнан ул йокыдан убып уятуымы баланы, башыннан сыйпап мәктәпкә озатуымы? Менә ничегрәк, менә монда ниндидер кагыйдәләр бармы? Мәсәлән, бу нинди эшләр була ала? Яисә инде бергәләшеп ял көннәрен үткәрүме, менә нинди монда? Монда бөтен нәрсә дә моңа керергә мөмкин, менә сез санап узган. Әйе, хәзерге замандагы теге шәһәр тормышы, ул теге вакыт кысаларын бик кыса. Ну, электә бит әбиләр, бабайлар, мәсәлән, өйдә утырмаганнар, әйе. Электәген ул хезмәт инде ул, аны нәрсә эшлисең. Ләкин син барыбер бит өйгә кайтасың. Шулай бит гаиләдә син үзеңне ничек тотасың, шушыннан тора. Ул мәсәлән, әгәр дә син кино карыйсың икән, ул шул киноны карарга була гаиләң белән бергә. Әгәр дә син кафега барасың икән, шул кафега барырга була гаиләң белән бергә.
Мәсәлән, син балыкка барасың икән, син шул ук балыкка барырга була, гаиләң белән бергә. Инде ни өчен әйтәм, бер шундый ситуация булды. Миңа шундый сорау бирделәр. Менә хәзерге бит тагын бер проблема ул гаджетлар проблемасы. Һәм шундый сорау бирәләр. Менә бала көне-төне гаджетта, аннан гаджетны алсаң, истерика башлана. Ничек моннан котылырга? Аннара кирәк бер нәрсәне. Димәк, гаджет балага реаль тормышка караганда кызыграк нәрсә тәкъдим итә. Һәм мин шулай дип әйткәч, ул кешегә, ничек соң андый кызыграк тәкъдим итәргә? Кайчан син соңгы тапкыр балаң белән паркта чыгып бергә йөрдең? Кайчан син балаң белән бергә соңгы вакытта кафега барып ниндидер тәмнешкеләр ашап утырдың? Әйе. Кайчан син балаң белән бергә балыкка бардың, яисә лыжага чыктың, яисә велосипед белән чыктың, әйме? Һәм шулай дигәч, бу уйга батты. Мин андый вакытка кешегә вакыт бирәм, әзрәк уйларга кирәк кешегә. Һәм мин аңладым дип әйтәм, нәрсәне аңладым? Хәзер игътибар итегез. Баланың телефонының рабочий стол диләр бит инде. Рабочий столында төшкән балык, әйме, һәм бу балык әтисе белән бергә 2 ел элек кармакка эләккән балыкны бала фотога төшереп, нигә куйган? Беләсезме нәрсә мөһим балага? Күрәсезме нәрсә мөһим балага? Без аны исәпкә алмыйбыз. Һәм без аны исәпкә алмагач, бала ышкына уланы башка җирдән эзли башлый. Бу теге крик о помощи дигән кебек. Әйе. Әмне шулай да инде, менә әтиәниләргә менә тагын менә нинди киңәшләр бирер идегез? Менә бала белән сөйләшергә, күп вакытны аның белән уздырырга, менә тагын нинди киңәшләр? Менә эмоциональ Начар юлга басмасыннар өчен инде балалар. Бала белән эмоциональ мөнәсәбәт дигәндә, без ничек бала белән эмоциональ мөнәсәбәтне ныгыта алабыз? Иң беренче, ул аның теге зона интересов дип аталайм. Баланың ниндидер бар интереслары. Әйме? Һәм шушыны исәпкә алу. Ничек менә мин шушы балык белән мисал китердем, ул бит балага кызыклы нәрсә. Һәм шушы кызыклы нәрсәне исәпкә алып кына без баланың ичке дөньясына керә алабыз. Ул бездән ябылмый, ул ачыла. Инде баланың ичке дөньясына кергәч, анда менә сез әйтәсез бит, вакыт җитмәй. Әлбәттә, балага 2 сәгать буе нотация укып утырырга кирәк түгел. Әгәр дә сезнең бала белән менә мондый эмоциональ элемтә бар икән, ниндидер проблема килеп чыккан вакытта сез балага кирәкле сүзне әйтәсез һәм бала аны кабул итә. Ни өчен? Чөнки сезнең бала белән эмоциональ элемтә сакланган. Сез аны югалтмагансыз. Әгәр дә ул эмоциональ элемтә югалса, анда инде әллә нәрсәләр эшләт, Алла сакласын. Анда теге кире аны кайтару авыр. Шуңа күрә иң мөһиме бала белән эмоциональ элемтә. Тагын бер нәрсә, ул да булса, менә күз алдына китерик, яшүсмерләр алар яшәргә өйрәнә. Һәм аларның без аңлыйбыз. Алар үзләрен никадәр крутой дип санамасалар да, аларның әле ниндидер тәҗрибә җитеп бетмәй. Һәм моның өчен без аларны ачулана башласак, беләсезме нинди ситуация килеп чыга? Мисал өчен, менә сез, әйме, сез ничек сварка өлкәсендә варить иткәнегез бармы? Юк. Юк. Хәзер мәсәлән, сварщик 6 разряда сезгә әйтә, син бит синең сварочный шов тигез түгел ди, монда ди күбек белән килеп чыккан, сезне тәнкыйтьли башлый. Һәм яшүсмерләр белән дә шулай килеп чыга. Аларның тормыш тәҗрибәсе әле юк. Әйме? Һәм аларны яшәргә өйрәтәсе урынга аларын тәнкыйтьли башлыйбыз без. Ул менә бу эмоциональ элемтәне югалта. Аларга бит тәнкыйть кирәк түгел. Аларга бит кирәк ниндидер үгет насихат. Һәм кайбер вакытта хәтта аларны аңлау да кирәк. Чөнки үзебезне искә төшерик, студент вакытларыбызны. Безнең тәҗрибә бар идеме? Безнең дә тәҗрибә юк иде. Шулай бит. Ләкин бит әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин без теге өйләнергә, кияүгә чыгырга, гаилә төзергә барбер Аллага шөкер өйрәндек. Һәм аларның да шулай. Аларга өйрәнү кирәк. Тәнкыйтьләү түгел аларны. Менә сез гаилә психологы буларак, менә сезгә менә гаиләмдә балам әле менә булайрак эшли башлады, начар юлга басты, мәсәлән, нәрсә эшләргә дип, менә яшүсмерләр белән бәйле проблемаларга, кагылышлы сораулар белән мөрәҗәгать иткәннәре бармы? Бәлки практикагызда яшүсмерләр белән эшләү практикасы бардыр. Һәм инде сез нинди нәтиҗәгә килдегез? Әлбәттә, тәҗрибә бар ул өлкәдә. Мин хәтта яшүсмерләрнең теге групповой занятие дип аталган төркем җыеп тагын, менә тагын жаңа төркем җыярга җыенам хәзер. Яшүсмерләр белән эшләгән бар. Беләсезме, мин шундый нәтиҗәгә килдем, проблема бит яшүсмерләрдә түгел.
проблема гаиләдә. Менә әгәр дә без теге Сухомлинскийны алып карасак та, аның әйткән сүзләрен, әйме, ул бит нәрсә ди? Иң яхшы, теге урысча әйтеп әйткәндә, инде самая хорошая школа жизни это семья. И самые хорошие учителя в этой школе это муж и жена в качестве отца и матери. Беләсезме? Менә, ягъни бала, менә татарның әйтеме бар бит инде, оясында ни күрсә чыккач та шул була. Менә нәкъ шуңа туры килә ул. Монда теге әйбер үстисе дә юк. Аннарсы, мәсәлән, Толстойның әйткән сүзе бар: бесполезно воспитывать детей, они все равно будут похожими на нас. Әйе. Әйе. Менә шушыңа дагы бөтен нәрсә киреп бетә. Беләсезме? Проблема, без шуны аңларга кирәк. Проблема яшүсмерләрдә түгел. Без аларны никадәр гаепләсәк тә, никадәр без аларны теге проблема дип күрсәтергә тырышсак та, проблема аларда түгел. Һәм шуны аңларга кирәк. Менә без бит инде мәктәп дибез, әйме, аннарсын анда теге урам. Мин әле теге официаль структураларны әйтәм. Урамны да әйтергә була. Мәктәп, урам, интернет, телевидение, КДН һәм башкалар. Сез аңлагыз бер нәрсәне, бала бер кемгә дә кирәк түгел. Ата-анадан башка. Менә шушыны аңламый торып, безнең зур үзгәрешләр булмаячак. Чөнки әгәр дә ата-ана бала өчен җавапчылыкны әле мәктәпкә, әле башка органнарга сылтый икән, әйме, ул проблема хәл ителмәячәк. Чөнки балага өйрәнергә кирәк, элегелектән шулай булган, яшәргә өйрәнергә кирәк гаиләдә. Мәктәп бит ул яшәргә өйрәнү ни моделе түгел, мәктәп ул белем бирә, тәрбия бирә, әйме. Кайбер вакытта беләсезме, ничек килеп чыга? Менә бер нәрсәне генә әйтәм, аңлау өчен, менә хәтта ата-ана аңлау өчен нәрсә турында сүз барганын. Бер мәктәп, әйме, ул балаларны теге яңа елга, теге 31-нче төннән беренә булган төнгә балаларны мәктәпкә җыя һәм балаларга төрле анда уеннар, викториналар оештыра. Һәм ни өчен булай эшли? Балалар гаиләдә ата-ананың өстәлдә хәмер ишеп утырганнарын күрмәсен өчен. Ягъни мәктәп балалар турында кайгырта күбрәк ата-ананың үзенә караганда. Ата-ана баланы мәктәпкә биреп котыла. Беләсезме, безнең җәмгыятьтә ситуация ничек? Без менә шушыны аңламый торып, безнең зур үзгәрешләр булмаячак. Бер нәрсәне аңлагыз, бала бер кемгә дә кирәк түгел, ата-анадан башка. Чөнки бөтен проблеманы ата-ана, һәрбер структура ул үз эшен эшли. Аларның үзләренең балалары бар, иде, алар шулар турында кайгырта. Әгәр дә үзеңнең балаң синең үзеңә кирәк булмаса, ну кемгә кирәк булсын ул тагын? Әгәр дә ата-анага кирәк булмаган бала тагын кемгә кирәк булсын? Шуңа күрә барысы да әтиәниләрдән, үзебездән, гаиләдән тора. Әйе. Иң беренче шушыны аңларга кирәк. Һәм җавапчылыкны үзебезгә алырга кирәк. Балалар өчен. Шушыны аңламый торып, башка органнар алар үз эшләрен генә эшли. Хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыру иде. Безнең студиядә гаилә психологы Рөстәм Расым улы Идиатуллин булды. Сау булыгыз.